بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. Hörmətli müsəlman xəmməsimə qardaşlarımız, Allah'ın rəhməti bilən tağın bir Ramazanımız bizdən uzub getdi. Özünün көңелле mezgilləri bilən, taravih namazları bilən, urazalar bilən, iftarlar bilən, көңелле генә Allah'ın şoшы buyuk qonağı indi bizning arada булып, хәзерге көндә ул инде безне калдырып китте. Шушы Рамазан айы үтү белән, Гаит бәйрәме белән һәрберегезне ихластан тәбрик итәм. Bir караганда безнең өчен әлбәттә инде шатлык, сөенеч, чөнки бу көн дәвамында хәлал булган безнең ризыкларыбыз, ичемлекләребез без алардан тыелып тордык. Хәзер инде Рамазан айы үтү белән алар безгә яңадан кабаттан хәлал булды. Аллаһның рәхмәте, шушы Рамазан айы узуга без бераз борчылсак, моңсулансак, икенче яктан шатланып сөенәбез. Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәала безгә ризыкларны бирә, эчәргә суыбызны бирә, Аллаһка шөкер, сәламәтлегебезне биргән. Һәм инде Аллаһ Тәаләдән беткәнче ялварып үтенеп сорыйбыз. Шушы Рамазан айын Раббыбыз Аллаһ бездән кабул итсен. Шушы Рамазан айында кылган гамәл гыйбадәтләребез кабул булсын. Һәм инде Аллаһка шөкер, бу ел үзебезнең Үзәк паркта бик күңелле, бик күркәм генә шушы бәйрәм чарасын оештырабыз. Аллаһ Тәала разый булсын оештыручылардан, Аллаһ Тәала разый булсын шушы оештыруга үзләренең өлешләрен керткәннәрдән. Бик күп ярдәмнәр булды, бик күп инде Аллаһка шөкер бүләкләр булды. Аллаһ Тәала һәрберебездән разый булсын. Шулай килеп катнашучыларга да Аллаһның рәхмәте булсын. Һәрберегез тырышып, һәрберегез шушы бәйрәмне күңелле булсын дип, шушы бәйрәмне күңелле булсын дип ихластан тырышып йөрисез. Аллаһ Тәала хәерле бәрәкәт бирсен. Районыбызга, шәһәребезгә, авылларыбызга инде Аллаһ Тәала кабатта Рамазан айларын каршы алырга, кабатта Гаит бәйрәмнәрен зурлап үткәрергә насыйп итсен. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатух. Ул бит җәннәт теләге. Күтәрме мин башыңны, намаз вакыты җитә. 5 вакыт намаз укысаң, йөзең нурланып китә. Көн саен сөенеп йөрим, кадәр кичә җитә дип. Тагы кайгырып куям, Рамазан ае үтә дип. Изгелек эшләү фарыздыр һәр мөэмин мөселманга. Ураза тотсак, гамәл кылсак, әҗере булыр анда. Бүгенге көннең иң мөбарәк, иң бөек бәйрәм икәнен яхшы беләсез. Рамазан гаетендә кардәшлек, туганлык хисләре иң югары ноктага җитә. Туган-тумача бер-берсенә кунакка йөри. Балалар ата-аналары янына барып, хәлләрен белешә, аларга кадер-хөрмәт күрсәтә. Ураза бәйрәме мөбарәк булсын, мөселман кардәшләр. Рамазан гаете мөбарәк булсын. Хөрмәтле бәйрәм кунаклары, якташлар, Күкмарага ел саен хәтерләсәгез, Рамазан аена Төркия Республикасыннан кунаклар кайта иде. Быел исә алар безнең республикага 11 генә кеше кайтты. Һәм безнең районга насыйп булды аларның берсен кунак итәргә. Бу елны Зур Сәрдек авылы мәхәлләсендә таравих намазлары укыткан һәм балаларга, шулай ук олыларга дин сабаклары биргән кунак Өнер Хуҗа кайда сүзне сезгә тапшырабыз, рәхим итегез. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammed
محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Allah'ın rahmeti olsun. Biz rahmet. Aziz kardeşler, İslam dininin nigizin Allah Teala'nın izgi kitabı Kur'an Kerim hem Peygamberimizin sünneti teşkil eder. Kur'an Müslümanlarda dini kaidelerni bilgili. Sünnet ise şular bilen nişik iş kılırga ikanen ko'rsatadi. Sünnetning nigizinde Peygamberimizning hadisleri yotadi. Hadisler Muhammed aleyhisselamning turmush yashayishina qo'g'ilishli rivoyatlaridan, onun aytgan so'zlaridan iborat. Kur'an'ni öğrengen hem öğretken Müslümanlar en hayırlı Müslümanlardan sanala. Sizni yeniden Önür Hoca koyda sizge topşırabız. Kur'an okup bitirmez. Rahim etiniz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور بسم الله الرحمن
يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه ecmaîn. İlahi ya Rabbel Alemin. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı evvela, iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, münevver, aziz, latif ruhlarına tarafımızdan hediye eyledik ya Rabbi, sen kabul eyle. İlahi ya Rabbi, şu anda bu mecliste bulunup el açıp amin diyen kardeşlerimizin ahirete irtihal etmiş olan bütün ölmüşlerinin de ruhlarına hediye ediyoruz. İlahi ya Rabbi, sen haberdar eyle. İlahi ya Rabbi, makamlarımızı cennet bahçesi eyle. İlahi ya Rabbi, makamlarımızı âli eyle. İlahi ya Rabbi, hayatta bir Fatiha dahi okuyacak kimsesi kalmamış kardeşlerimizin ruhlarına da bağışladık. İlahi ya Rabbel Alemin, sen kabul kıl. Ve cemalinle müşerref eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sen bizlere ve anne babalarımıza hem bu dünyada hem de ahirette iyilik ver. Bizleri ve bütün inananları cehennem azabından koru ya Rab. Amin, amin, amin. Кеше авырлык кичергән вакытта Аллаһы Тәгаләнең дугасын кабул итсен өчен, ул шатлыклы, тыныч көннәрдә дә Аллаһны онытмаска, гөл шөкер кылып яшәргә тиеш. Укыган дугаларыбыз, тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Амин. Хәзер сүзне бәйрәмебезнең кунагы, Кукмара муниципаль районы башлыгы Дмитриев Сергей Дмитриевна тапшырабыз. Hürmetli rayondaşlar, konaklар, bizning Türkiye konağımız oydan ortak edi bizim rayonlarda. Büyük rahmet. Olsun Ramazan ayı surlap bizge koydu. Binde anıl tağıdağın yemre bir şey verdi. Anıl bizde buluğu biz yine bine iftar hoşlarında birlikte anıl bilen buldu. Büyük rahmet. Muhterem konaklar, rayondaşlar, kabat barağısındağın şu Ramazan ayı tügönleni bilen oңайından uyuşturgan, yasagan bayram bilen tebrik edem. Indi bu bayramni bizning 3-nji yıl retten öte. Indi madurguna traditsiya kirib ketdi bular. No, o'tgan yilga qaraganda hozir bu yil kishi azraq, bolalar azraq. Indi havo pogodadan shunday chilli bo'lgan sababdir. Indi bu bayramni biz yillarcha o'tkazishga tegishli deb sanayman, chunki bizning
Балалар ул безнең киләчәк, алар инде менә күрәләр шушы бәйрәмне кичкенәдән аларның күңелләренә үзләре аны салып куялар һәм алар аны дәвам итәчәгенә мин бернинди шигендәген юк. Ул шушы безнең зур бәйрәмбез, ул киләчәктәге зур канатлар алып үсәчәк дип әйтәсем килә. Инде барлык мөселман кардәшләрне шушы Рамазан айында тоткан уразаларыгыз кабул булып, исән-иминлектә яшәргә насыйп булсын, барыбызга да тыныч илләрдә, семья бәхете телим барыбызга да, балаларыгызның игелеген күреп, кунакларыгызның игелеген күреп, барыбызга да исәнлек, иминлектә яшәргә насыйп булсын. Бәйрәм белән барыгызга. Бик зур рәхмәт. Котлауыгыз өчен, теләкләрегез өчен. Дәвам итеп сүзне Күкбара районы имам мөхтәсибе Рәдиф хәзрәт Тимергалиевка тапшырабыз. Биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу ала расулина Мухаммадин ва ала алихи ва сахбихи ва саллим аҗмаин. Амма баъд. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле мусламан һәм муслима кардәшләребез, Раббыбыз Аллаһның сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булсын һәр барчаларыбызга. Аллаһ Раббыбыз шушы Рамазан гаетләрен мүбәрәк кылсын. Инде шушы ай дәвамында тоткан уразабыз, ай дәвамында кылган изгелекләребез, укыган таравих намазлары, тахаҗҗуд намазлары, укыган Куръаннарыбызны Раббыбыз Аллаһ кабул итсен. Раббыбыз Аллаһ безнең Рамазаныбыздан разый булсын. Инде безгә сезнең белән шушы ел дәвамында Аллаһтан сорап, я Раббыбыз Аллаһ, шушы Рамазаннарыбызны бездән кабул ит. Хата кимчелекләрен гафу ит дип сорап, иншаллах, киләсе Рамазаннарга да инде бергә Аллаһ бирсә җитәргә, Рамазан айларында бергә каршы алырга насыйп булсын. Инде җәмәгать һәрбер шушы бәйрәмне оештыручыга, чөнки һәркем инде бәйрәм итсен өчен бүген үзләренең вакытларын фида кылып, курбан итеп, бүген шушында безнең 50гә якын кеше команда инде эшли. Шуңа күрә һәркем килеп, монда катнаша ала, уйный ала, күңел ача ала. Аллаһ Тәгалә гаетне мүбәрәк кылсын, гает мүбәрәк булсын. Инде Раббыбыз Аллаһ бездән разый булсын. Шушы максатыбыз, шушында җыелуыбызның максаты берләшү, туплану, аралашу булсын. Инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбыздан разый булсын. Шушы гаетебез дәвамлы булсын. Ел сайын матур итеп үткәрергә, берләшергә, бердәм булып яшәргә Аллаһ Тәгалә инде безгә насыйп әйләсен. Аллаһның рәхмәте булсын.
الفلاح ولا الضالين قل الله أحد الله لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Спасибо. Молодец. Так, на все берег екен сема. Что хочешь? Давай пластилин. Да, чупа-чуп. İran'ıp geliyorsun. والله فايدة. والله أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أحد الله الصمد. Qonaqlar, bizning yorishlarimiz davom etdi. Yigitlar orasida bizning qo'qishi kiyib yuguruv boshlanacak. Kamolli yorish. وقال الإنسان ما لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا يومئذ ذكرها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا يرى أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Yılda bir kişi borçlu kişiler rizgisi soflanır, toptan bu kişi mümin kumullar rizgisi soflanır, ulpuklanır. Bik zor Kuday'ın devleti hem düşer o kuzgularga küp kapığı şevlese şol kapıktan kundirerimiz Tanrımızga bestilek. Bir kadar kişi Tanrı karşıda men meydan edin. Zelezi yaşrıvaha indehu ille biznik ya'lemuna beyne eydihim ve ma halfahum فلا يثبتون بشيء إلا بما شاء وسع كرسيه في السماوات والأرض.
Murat, mani marş. Eğlenesin.
navbatdagi yorishlar. Готовы? Вверх, Ика, эй!
күтә торалар, якынрак чакырып калабыз сезне. Хәзер иң тәмлесе шушында сәхнәдә башланачак. Күчтәнәчләр белән, бүләкләр белән без җиңүчеләрне сөендерәчәкбез. Якынрак килүегез сорала. Хәзер традициягә әверелгән балалар тарафыннан бик нык көтеп алына торган ярышларның берсе, ул да булса шушында бәйрәм иткән мәйданчыкны тәртипкә китерү. Әлбәттә бушка түгел, безнең инде күчтәнәчләрбез бар махсус урны, шушы коробка, савыт, балалар, өлкәннәрнең дә теләге булса катнашыгыз. Кемнәр күп иттереп, әвәләнеп ята торган шүпне Çok güzel bir organizasyon oldu. Çok beğendim. Allah sizlerden, sebep olan herkesten razı olsun. Bununla Türkiye'de ayrı özel bir yer açtım. Mutlaka söyleyeceğim, bahsedeceğim. Size kolay gelsin diyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Çok teşekkür ederim. Енді шушы минутта мәйданчыкта булган катнашты. Шулай ук сезне командалар белән көтеп калабыз. Шушында әзер булыгыз. Команда белән шушында менеп үзегезне көчүгүз белән җиңеп алган бүләкләрне алып төшеп китергә. Шушы минутта инде без исемлекне атый башларбыз. Җиңүчеләр белән сезне таныштырырбыз. Мәт хатлары белән күчтәнәчләр белән без сезне бүләкләрбез. Кемнәр үзләрен ишетәләр рәкибидәге сәхнәгә? Şahsi işmekar Aminov Eduard Rovil ulu, Samigulin İlnur Raynur ulu, Tajmiyev Nursil Nuruddin ulu, Mustafin Artur Rafael ulu, Gabidulin Şamil Rovil ulu, Hayrulin Ruslan Komil ulu, Ahmadulin Bulat Ferit ulu, Zaripov İlnaz İlhamaddin ulu, Rahimulin İldar Ulanur ulu, Manzaras mahallesi, Zurkupmara mahallesi. Sizni biz chaqirib qolamiz, shunday rahmat xotlari ko'chtanashlar topshirish uchun Rahim itigizali sahnaga. Kol kurashi yarışında җиңүчеләр исемлеге. Muhammed Shina Oline. Biz seni chaqirib qolamiz. İkinci o'rinda Muhammed Shina Odile. Ham birinchi o'rinda Shifigulina Ziliya.
Kol kitirge aşıpmağa şu xotin kızlar arasında 3-nji o'rin Talipova Labiba, 2-nji o'rin Zakirova Odila, ham 1-nji o'rin Gilmuddinova Sariya. Kol kuraşı er yigitler arasında 3-nji o'rinda Gataulin da isim yozulmagan, 3-nji o'rinda Gataulin, 2-nji o'rinda Vafiyev Insaf, ham 1-nji o'rinda Vafiyev Ilmir. Yigitler rahim qilsin. Shamsiyev İlyas, Tuyish meşidi. 2-nji o'rin Badriddinov, Uzak meşid. Kızg'anish ismi yo'q. Ham 1-nji o'rinda qo'l kurashi bo'yicha er yigitlar orasida Yakubov Ilnaz Yonsubadan. Tortu yarışı neticeler hazır. 4 o'rin belgilangan. 4-nji o'rin Tuyish meşidi. Tuyish komandasi. 3-nji o'rinda Maktablar komandasi. Yigitlar sizni chaqiramiz. 2-nji o'rinda Uzak meşid komandasi. Ham 1-nji o'rinda Orqan tortu bo'yicha er yigitlar orasida 1-nji o'rinni Zo'r Kupara komandasi yo'lladi. Yigitlar komandamiz bilan chaqiramiz. Allah'ın rahmeti indi bir ko'ngilli, bir ko'rkam bayram bo'ldi. Allohga shukr. Bek zo'r rahmat. Eng birinchi shu bayramni uyushtiruvchilarga, shu bayramda qatnashuvchilarga, yig'anachilarga birga bo'lganda bek ko'ngilli bayram kelib chiqdi. Aralashdik, ko'rishdik, Allohga shukr. Har kim qatnasha oldi, har kim endi ko'ngilligini o'zining kuchini sinasha oldi. Bek zo'r rahmat. Mana shunday endi batutlar bilan keluvchilar, tatlı, şeker bilan keluvchilar, popcorn, limonad ham boshqalar. Ayrıca endi rahmat bizning opalarımızga, kimlar mana bugun quymoqlar pishirib olib keldi, erta tongdan turib, kimlar bugun shaylar qaynatib bizni endi siyladi, kimlar shay qaynatdi bizning. Ular endi teginde ortda ko'rinmaylarda shekilli, lekin har kimning ulushi kirdi. Endi uyushtiruvchilar har barchalaringizdan Allohning har barchalaringizga Allohning rahmati bo'lsin. Endi Alloh rozi bo'lsin. Davomli ishlar bo'lsin, g'ayet muborak bo'lsin. Bizning endi odatdagicha ilaga qadar shunda o'zakda bo'lsa, iladan so'ng hozir ko'pgina avullarda, ko'pgina mahallalarda g'ayet bayramlari davom etadi. Shunga ko'ra rahim etingiz, qatnashig'iz, o'ynag'iz, bo'laklar o'tig'iz, tug'anlarga, yaqinlarga endi hallarini bilib kirib chiqig'iz. Ular bilan aralashuv, tug'anlik jiplarini saqlov bo'lsin. Bayramimiz muborak bo'lsin. Alloh taolo xayrli barakatini bersin. Endi jamoat bir duo bilan tugallik. Shusha duoni Alloh qabul etib inshaalloh kelasi Ramazonlarga da birga shushlar ishlashga Alloh nasib etsin. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. اللهم ربنا أغننا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا. اللهم ربنا آتنا ما وعدتنا ولا تحزنا يوم القيامة. يا Rabbimiz Allah, Үзеңнең рәхмәтең белән шушы Рамазан айларын бергә каршы алдык. Я Rabbimiz Allah, инде сау сәламәт булып, шушы Рамазан айының уразаларын тота алдык. Шушы Рамазан айында намазларыбызны, төнге намазларыбызны басып тора алдык. Шушы Рамазан айларында үзеңнең китабың булган Кур'ани Кәримне укый алдык. Я Rabbimiz, һәр барча хәмд сәнәләребез, һәр барча шөкраналарыбыз фақат үзеңә генә. Я Rabbimiz Allah, шушы Рамазаннарыбыздан разый бул. Шушы Рамазаннарыбызны кабул ит. Шушы ихласлыкларыбызны, Я Раббим, ел дәвамында саклап яшәргә насыйп ит. Шушы гамәл гыйбадәтләребезне ел дәвамында тагын да арттырырга насыйп ит. Я Rabbimiz Allah, инде шушы Рамазаныбыздан Шушы Рамазаныбызда, Я Раббим, гынахларыбыз кичерелгән хәлдә, бәхетлеләр исемлегендә, җәннәт әһелләре исемлегендә булырга безгә насыйп кыл. Ахирәттә үзеңнең югары а'ла фирдәүс җәннәтләрендә дә, шушы җирлектә, шушы районда, шушы шәһәрдә очрашкан шикеллек бергә очрашырга безгә насыйп ит. Кемнәрнең бүген шушы бәйрәмне оештырырга көчләре кергән, Я Раббим, әҗр савапларын үзең вәгъдә иткәнчә һәр барчаларыбызга насыйп ит. Инде кемнәр килеп катнашкан, Я Раббим, һәр барчаларыннан разый бул. Я Rabbimiz Allah, шушы дөньябызны да, ахирәтебезне дә хәерле кыл, җәһәннәм газапларыннан безне имин кыл. Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан-нар. Валхамдулиллахи раббил аламин бирахматика я архамар рахимин. Аллаһның рәхмәте булсын, Аллаһ разый булсын җәмәгать. Инде матур гына әйтеп, ашыйсыларын ашап бетерегез, ишәсезләрен ишәп бетерегез, яхшымы? Бүләкләр калган икән, Алла таба уйнагыз, катнашыгыз. Аллаһ разый булсын, инде оештыручылар үтенеч шул, парталар стәлләрне бөтенесен әкрен генә инде мәдрәсәгә ташыйсы була, мәчеткә ташыйсы була, Аллаһ бирсә. Инде Аллаһ Тәгалә хәйрләребезне мүбәрәк кылсын. Амин. Ассаламу алейкум ва амин. Аллаһның рәхмәте инде бик күңелле.